Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Салым түләү тәртибендә үзгәрешләр көтелә. Әлмәт яшьләр үзәге тәҗрибә белән бүлешә. Бүген халыкара студентлар көне. Республикада газлаштыруга кадәрге потенциал 18 меңнән артык йорт хуҗалыгын тәшкил итә. Росреестрда хәбәр итүләренчә, Татарстанлыларга газлаштыру программасында катнашу өчен милек хукукын рәсмиләштерергә кирәк. Бесплатно газифицироваться смогут только те участки, дома на которых стоят. Кадастр исәбендә торучы йортлар гына бушлай газлаштырыла алачак. Ягъни хуҗаларның җир участогына һәм шәхси торак йортка милек хукукын раслаучы документлары булса, алар әлеге программадан файдалана алачак. Милекченең тиешле документлары булмаса, программада катнашу өчен аңа башта җир участогына һәм йортка милек хукукын рәсмиләштерергә, шуннан соң газ торбасын үткәрүгә заявка бирергә кирәк. После этого подать заявку на проведение газовой трубы. Милек хукукын теркәгәнче күчемсез милек объектын кадастр учетына куярга кирәк. Техник документацияны әзерләү өчен шул исәптән Татарстан Республикасы буенча кадастр палатасы белгечләренә дә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Татарстанда Газпром-Трансгаз Казан мәгълүматлары буенча социаль программа кысаларында инде 16 меңнән артык гариза кергән. Шуларның 11,5 меңе эшкә алынган. Гражданнар акчаларыннан башка газ үткәргеч 9 мең җир кишәрлеге шикләренә җиткерелгән. Яңа елдан салым түләү тәртибе кискен үзгәрәчәк. Барлык оешмалар һәм эшкуарлар автоматик рәвештә бердәм салым түләү системасына күчәчәк. Ләйсән Галиева дәвам итә. Бердәм салым системасын гамәлгә кертү мәҗбүри салым түләү процедурасын җиңеләйтәчәк. Әгәр дә хәзер салым түләүчеләргә түләүләрне һәр салымга төрле сумма белән тутырырга туры килсә, 2023 елдан федераль салым хезмәте һәр оешмага һәм эшкуарга ачачак бердәм салым счетын тулыландырырга кирәк булачак. Эти деньги с единого налогового счета. Бу акчаны бердәм салым түләүдән салым хезмәте салымнар һәм җыемнар буенча таратачак. Акчаларны инспекция билгеле бер чиратта күчерәчәк. Акчаны ничек булу турында мәгълүматны салым түләүченең шәхси кабинетында күрергә яки инспекциядә запрос буенча алырга мөмкин булачак. Или получить по запросу в инспекции. БСТ ул үзенә күрә электрон аванс янчыгы, бердәм хисап. Монда салым түләүче бердәм реквизитлар буенча акча күчерә. Физик затлар аны бүген куллана ала. Әлеге янчыкны тулыландыру өчен физик затларның салымнары кушымтасына кирергә кирәк. Мәгълүмат вкладкасын ачып, бердәм салым түләүгә басабыз һәм янчыкны тулыландырырга билгеле сумма салабыз. Салымчылар әлеге янчыктан үзләре акча алып, төрле салымнарны түләү счетына бүлеп бирәчәк. Моннан тыш БСТ түләү вакытын киметә. Салым түләүче акча кертү вакытын һәм авансларын конкрет суммасын мөстәкыйль билгели. Һәм үзе теләгән вакытта уңай балансны кире кайтара ала. Бер ай элек түләнгән булса да, 3 ел элек түләнгәнме ул кайчан түләнгәненә карамастан. Шулай ук яңа елдан салым декларацияләрен тапшыруның бердәм срогы айның 25 числосыннан да соңга калмаска һәм түләү вакыты 28-нә кадәр бирелә. Федераль салым хезмәте салым түләүчеләргә бердәм салым түләүгә күчүгә алдан әзерләнергә, бюджет белән исәп-хисапларны тигезләргә һәм каршылыклар булганда аларны бетерергә киңәш итә. Хезмәткә һәм оборонага әзер бөтен Россия физкультура спорт комплексы нормативларын тапшыруга багышланган чираттагы чараларның берсе Ознакай шәһәренең 4-нче лицейында үтте. Әлеге спорт бәйрәме хакында тулырак коллегаларыбыз сюжетында. ГТО нормативларын уку процессыннан айырылмыйча да тапшырып була. Ознакайда физик культура һәм спорт идарәсеннән тыслар үзәге 4-нче лицей укучыларыннан нормативлар кабул итте. Без инде республикада 4-нче мәртәбә быел да инде беренче урында торабыз. ГТО нормаларын кабул итүдән. Шуның өчен нәрсә әйтәс килә? Шуңардан соң балалар безнең спорт залларга йөри башлыйлар, үзенең әзерлеген беләләр. 1-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр 500-дән артык укучы үз көчендә, җитезлектә һәм тизлектә көч сынашты. Элек һәр нормативны тапшыру өчен спорт комитетына барырга кирәк булса, хәзер яңа мөмкинлекләр булдырылды. ГТО нормативлары тапшыру без югары сыйныф укучылары өчен аеруча мөһим. Чөнки нәтиҗәләр безгә югары уку йортына кергәндә әсәргеч булырга мөмкин. ГТО бәйрәме безнең мәктәптә оештырылуга мин бик шат. Үзем спортны яратам, ел саен әзерләнәм. Быел да алтынны яуладым. Нормативларны йөзүдән кала барлык спорт төрләре буенча да кабул иттеләр. Һәр бер яшь өчен үз нормативы каралган. Катнашучылар бу көнне бөтен көчләрен куйдылар, чөнки ГТО беренче чиратта үз-үзеңә каршы көрәш ул. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Oqtanış һәм Şirmişən rayonlarının яшьләр үзәкләреннән килгән коллегалары белән очрашуда Әлмәт яшьләренең эш үзенчәлекләре турында сөйләштеләр. Үзәкнең эшчәнлеге, экскурсия һәм бизнес идеяләрен тәкъдир итү белән үрелеп барды. Соңыннан кунаклар Әлмәттә Тукай янында яшүсмерләр клубы мисалында яшүсмерләр клубларының ничек эшләвен үз күзләре белән күрделәр һәм әлбәттә инде легендар Альметрикада булып кайттылар. Шәһәр кунаклары белән очрашуда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Тәҗрибә уртаклашу һәр вакыт файдалы. Шундый максат белән безнең шәһәребезгә Чирмешән һәм Актаныш делегациясе килде. Шәһәребезнең яшьләр үзәге кунакларын иҗаты белән һәм идеялары белән сыкландырып, ачык йөз белән каршы алды. Әлмәт яшьләре креатив проектлар әзерләгән иде. Һәрбер проект авторы бизнес идеялары хакында сөйләп, кунакларга тәкъдим итте. Сегодня мы будем обмениваться опытом, расскажем про наши бизнес-планы, раскроем некоторые нюансы. Студентлар индивидуаль чигү белән товар җитештерергә уйлый. Хәзерге вакытта машина чигү базары яңадан торгызыла диялар. Без ашатабыз. Милли кухня үзәген ачу буенча да кызыклы фикерләр ишетелде. Бинаның тышкы һәм эчке мисалы, официантларның милли дресс-коды, менюда татар халык ризыклары. Бизнес проектлардан тыш вокал осталыгы белән дә бүлештеләр. Тайсуган авылының яшьләр лидеры Илнур Тажиев сүзләренчә, бүген авыл халкы өчен менә дигән шартлар тудырылган. Спорт мәйданчылыклары, төрле юнәлештәге түгәрәкләр, күңел ачу үзәкләре бар. Их заинтересовать побольше, чтобы они изъявили больше желания жить в деревне и осваивались там и работали. Страйкбол клубы, стилинский костюмизация студиясе, яшьләр арасында перспективалы бизнес идеяләренең өлеше генә. Күргәзмә барышында өлешчә мобилизация кысаларында хәрби хезмәткә чакырылган ир-егетләр безгә гуманитар ярдәм булдыручы штабы белән дә таныштырып уздылар. Здесь есть все, начиная с консерв, мед, одежда и первые необходимые, то есть и медикаменты. Bütün керек-яракларда шушында бар, каминдалар барсы да ияләренә барып җитәчәк. Күргәзмәдән тыш Татарстан Республикасындагы яшьләр үзәкләренең үзара хезмәттәшлеге темасына түгәрәк өстәлдә узды. Биредә яшьләр проектлары, иҗади остаханәләр турында дискуссияләр барды һәм үзара актив тәҗрибә уртаклашты. Безнең эшчәнлегебезне күрсәттек һәм хәзер инде шәһәребезгә чыгып китәчәкбез, чөнки безнең шәһәребездә bütün мөмкинлекләр тудырылган. Шушы яраткан Әлмәтебезнең, бәхетле Әлмәтебезнең энергетикасын кунакларыбызга җиткерә алырбыз дип ышанып калам. Һәм менә шушы бердәмлектә генә без барлык куелган максатларга ирешә алачакбыз. Яшьләр белән эшләве авыр хезмәт ди Актаныш районының яшьләр үзәге җитәкчесенең урынбасары Эльвира Калимуллина. Киләчәктә дә шундый хезмәттәшлек белән бер-берсенә ярдәмләшеп эшләргә дигән теләктә рәхмәтләрен белдерделәр. Шундый матур итеп эшләп киләләр. Менә без карап чыктык инде. Яшьләр дә бик күп студентлар шушында шөгыльләнәләр. Бик матур музыкаль направлениедә эшләп киләләр. Шунысы менә безгә бик ошады. Инде киләчәктә дә аларга шундый зур уңышлар. Илебездә студентлар көнен 25 гыйнварда билгеләп үтәләр. Дөньяда 17 ноябрь халыкара студентлар көне булып санала. Шул уңайдан иртүк актив Әлмәт яшьләре калабызның яңа футбол манежында җыелды. Калабызның барлык урта һәм югары уку йортларында белем алучы 150-гә якын студент иртәсен зумбадан башлады. Алар нәкъ студентларча күңелле һәм актив итеп биюдә берләште. Студентлар көн билгеләп үтүнең иң сәламәт ысулы ул иртәнге зарядка. Студентлар энергия белән, көч белән, дәрт белән тулып, яңа көнне башлый һәм рәхәтләнеп укырга бара. Әлмәтнең актив студентлары бер атна алдан әлеге бәйрәмне башка еллардан аермалырак үткәрү ысулларын уйлый башлый һәм яшьләр белән эшләүче белгечләр белән берлектә халыкара студентлар көндә спортчан сәламәтләндерүче флешмоб үткәрергә карар кылалар. Студентлар лигасы нинди дә булса инициатива белән безнең янга киләләр. Нәрсә үткәрергә теләгәннәрен әйтәләр һәм ярдәм итәбез, мәйданчык мөмкин булган иганәчеләр эзлибез. Булдыра алганча үзебез ярдәм итәбез һәм бергә шундый зур масштаблы чаралар үткәрәбез. Мы представляем Альметский колледж физической. Без физик культура көллияте студентлары. Шәһәребездә студентлар өчен шундый кызыклы чаралар оештырылуына бик шатбыз. Әлмәттә студентлар тормышы шундый якты һәм актив. Без барлык студентларны да бу бәйрәм белән котлыйбыз. Поздравляем всех студентов с этим праздником. Студентлар көне белән сезне тәбрик итәм. Сезгә укуларыгызда уңышлар, бәхет, шатлык, исәнлек, саулык.
Кишәге Спутник Белый Медведь очрашуында бәхет кунакларга йылмайды. Юбилейны бузында узган уенда исәп 2нче периодта гына ачыла. 3нче периодта Шиләбелеләр түгел була һәм 1-3 исәбе белән Белый Медведь командасы Әлмәт хоккейчыларын җиңә. Аңа кадәр узган уенның иң кызыклы мизгелләре киләсе сюжетта. Спутникның үз бузындагы уеннар сериясы дәвам итә. Кичә 15 ноябрьдә юбилейный спорт сараенда Әлмәт хоккейчылары Белый Медведь командасы белән очрашты. Матчның беренче 20 минутында командалар бер тапкыр бер-берсенең кәефен төшерә. Икенче периодта уен инициативасы боз хуҗаларында ешрак булса да, исәп озакка таба гына үзгәрә. Спутникның минималь өстенлеге 53 минутка кадәр саклана. Аннан көндәш кабат тигезлек урнаштыра. 2-2 исәбе өстәмә 5 минутлыктан соң да саклана. Матчтан соңгы ыргытулар сериясендә Шиләбе хоккейчылары уңышлы була һәм Әлмәтнең яшьләр хоккей лигасы командасы Булитлар сериясендә җиңелә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.